Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта без сезгә татарлар тапшыруында атна дәвамында урын алган иң кызыклы һәм мөһим вакыйгаларны күрсәтербез. Тел халыкның, милләтнең иң беренче, иң әһәмиятле билгесе. Тел бетсә, милләт тә югала. Мәгълүм булганча, Россия Федерациясының Дәүләт Думасына милли республикалардагы телләрне ихтияри укыту турында канун проекты кертелде. Бу татар телендә уку факультатив дәрәҗәсендә калачак дигән сүз. Карар проекты җәмгыятьтә каршылык тудырганга, Дума аны карауны көзгә калдырган. Республикаларның дәүләт телләрен ихтияри итү турында Россия Думасына кертелгән канун өлгесен кире кагуны таләп итеп, 20 май көне башкалабыз Казанда митинг узды. Анда җыелган халык фикерен сезгә дә тәкъдим итәбез. Апрельдә Госдумага кергән канун өлгесен гамәлдән чыгару, аны гомумән Мәскәүдәге Дәүләт Думасы карамаска тиеш, менә шундый максат. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Моның өчен безнең Татарстаннан сайланган Госдума депутатлары бердәм эшләргә тиеш. Алар 15 деген аларның урыс әйткәндә право законодательной инициативы деген бар. Менә безнең әйткәнне бекем дәйештми. Аларны бөтен кеше ишетә, аларны шулай ишетә. Газдуманың жетекшілері. Хам олар 15 деген бұрежағат итеге тиешілер. Факультативқа қалуы нәрсе деген сөз? Ол біздің дәрістілеріні әдиенелер өзлері сатып алырға тиеш деген сөз. Дәулет аларын әзірлемей. Дәулет оқытушыларын әзірлемей. Мәктеп тілесе қойсы минутта кіші юқлығын, оқытушы юқлығын сәбәп етіп, әлі факультатив дәрістілерін алып барудан баш тартырға мүмкін. Бік жеңілгені. Туган телләрне мәктәптән куып чыгару өчен эшләнә торган бер сәясәт. Ничек инде мәктәп милләтне мәктәпсез калдырырга мөмкин? Ничек инде милләтне телсез калдырырга мөмкин? Менә мин хәзер халыкның яңадан уянуын сорыйм. Яңадан уянуын көтәм. Мин хәзер мәйданнарга ачлыкка чыгып ята алмыйм, миңа да 70 тулып килә. Хәзер ачлык белән дә әллә нәрсә исбатлый алмыйсың. Халыкның аңлавы кирәк. Миңа калса җитәкчеләр аңлый башлады, без нәрсә югалтабыз. Чөнки менә әгәр бу законнар кабул ителә икән, милләт мәктәпсез каласак. Милләт үзенең милли мәктәбесез каласак, үз телендә укыта торган мәктәпсез каласак. Мәктәпсез калу дигән сүз ул мең еллык әдәбиятсыз каласың дигән сүз. Мең еллык мәдәниятсез каласың дигән сүз. Чөнки аны бер ата-ана да бирә алмый. Мең еллык мәктәпле милләт бит без. Безнең Болгар шырында да ул мәдрәсәләр шушы ук мәктәп. Үзебезчә укыттык, теләсәк дин укыттык, теләсәк фән укыттык име. Дөнья халыклары безгә килеп укыдылар. Без бөтен дөньяга гыйлем бирдек. Казахы, кыргызы, башкырты име, тирәк икән шуашлары, үзбәге бөтенесе татардан гыйлем алды. Без барып та укыттык аларны. Һәм менә без шушы хәлгә калабыз. Хәзердә бөтен милләтләр бездән китә дөресен әйтергә кирәк. Бөтен милләтләр бездән китә, кашан татар уяныр, кашан татар безне алып чыгыр дип. Без балаларны тукай телсез, туган телсез калдырырга хакыбыз юк. Безнең телне мең буе, ел буе яклаганнар. Хәзер безнең буын шушының өчен бурыч җавап бирә. Безнең буын шушының өчен җавап тота Ходай Тәгалә каршында, киләсе буыннар каршында, аларның керсез яшьләре каршында. Без телсез калдырырга тиеш түгел. Тарихка чумсак, 1870 елда да безнең мәктәпкә рус телен кертеп, һәм рус укытучыларын кертеп көрәш башланган. Шул вакытта күпме мәдрәсә протест белдергән. Ә бүгенге көндә ни үкенеч, ни кызганыч. Безнең өчен Солнце мәктәбенең директоры Шмаков Павел протест белдереп йөри. Ә татар мәктәпләренең директорлары белдермей. Митингларга татар укытучылары килми. Уйламыйлар. Олар беренче чиратта утка ташларга тиеш, олар якларга тиеш. Минем янәшәдә олар басып торырга тиеш. Шикайны инде, ләкин нишетәсең, аның заманысы шундый булгандыр, чөнки бу бит инде бөтен өлкәдә ул хәзер. Монда гына түгел, менә татар теле белән генә түгел, менә шушы татар теле булган бөтен өлкәдә, шул опера театрында, шул консерваторияда яптылар бөтен татар бүлекчәләрен. Безнең опера театрында татар әйбере куелмый. Һәм башкалар. Менә килдек, ике баламны ертеп келдем. Ләкин менә нәрсәдер килгәч, әз генә кейеп чыгып китте. Халык юк, гадәттәгечә. Әллә безнең халык үстәренә шулкадәр битараф, әллә эркүдә бардыр инде.
Ләкин күңелендә жаны булган кеше килергә тиеш минемчә. Һәм аз булсак та барыбер үзебезнең сүзне әйтергә кирәк, чөнки без инде Күлчеккә килеп терәлдек, артык ук көн безнең чигенергә, бүтән чигенергә безнең мөмкинлегебез юк. Чөнки мәктәпләр бүтә икән, татар теле укыту гамәлдән чыга икән, димәк якын киләчәктә безнең өметебез Өметебез генә түгел, гомумән безнең яшәешебез куркыныч астында. Әгәр дә без менә монда да авызыбызны йомып калсак, мин белмим, чөнки еламаган балага йеме бирмиләр бит. Безнең система шундый. Без инде еларга теләнергә мәҗбүр. Шуңа күрә менә бу яңа закон проектына каршы чыгу, әлбәттә, һәр иманы булган татарның бурычы дип уйлыйм. Теманы дәвам итеп Мәскәүгә юл алабыз. 21 май көнне анда гомуми мәгариф системасында ана телләрнең үсеше, сәяси хукукый аспектлар дигән темага түгәрәк өстәл узды. Катнашучылары Дәүләт Думасы депутатлары, татар иҗтимагый оешма җитәкчеләре, тел белгечләре һәм башкалар. Вакыйга урыннан безнең видео язма. Ойдолы анайкыл ясмы понна чош нюр яшкоме. Әйдәгіз туған тілләребізні біргәләп яқлық. Утмурт тілінден тәржімәді бұ сөзлер шулайрақ яңғырай. Артем Малых Мәскәу үзәгендә узган түгәрәк өстәлдә катнашучыларның берсе. Төп тема туған тілләр мәсьәләсе. Аны саклау һәм өйрәнү. Россиядә яшәүче күп сандагы төрле милләт вәкилләренең үз телләрен саклап калуга омтылышлары көчле булу аңлашыла да. Чөнки тел әти-әниләребез, әби-бабаларыбыздан буыннан буынга тапшырылып килгән зур байлык. Ул мәдәният һәм милли тел. Артем Малых әйтүенчә, Удмуртияда бу мәсьәлә бик кискен. Удмуртия, по сути, удмуртский язык изучается только в сельских школах, в основном в местах наиболее концентрированного проживания удмуртов. Ну и там такая стандартная, в принципе, по республикам ситуация, то есть где-то 3-4 часа там с 1 по 9 класс включительно, 10-11 в основном 2 часа литературы. География кинг, дискуссия до катнашучылар Коми, Бурятия, Осетия, Карачай-Черкес республикларынан, һәм башка төбәк өлкәләрдән. Мисал өчен Иван Шамаев, ул Якутиядан килгән. Обучение государственным языкам у нас, оно сохранилось. То есть вот в некоторых школах обучение государственному языку ведется, так? Но в некоторых школах это уже не ведется, и ну, уже никто не требует как бы вот этого, да? Вот. Но, значит, сейчас у нас еще вот отличие еще такое есть, что вот у нас много школ, которые обучают на якутском языке, так? На языке саха. Сельские школы практически так ведут. Все предметы? Все предметы, но есть трудности с учебниками, так? И получается, что уроки идут на двух языках, на языке саха и на русском языке. Ну, это мы считаем, что вот мы обучаем по-якутски. На значительной части, если не брать города Махачкала, Дербент, Дагестанские огни и другие, там проблемы нету такой, которая имеется в Татарстане. В большинстве ее районов, городов, потому что население смешанное, и нежелание, например, русской части населения изучать татарский язык порождает конфликт. И здесь немного другая ситуация. И если брать горские народы Дагестана, которые проживают в горах, у них, как правило, вот сохраняется вот эта этническая территория, где они моноэтнично расселены, скажем так. Но в городах, конечно, в равнинной части эта проблема стоит очень остро. И население стремительно утрачивает родные языки, проживая в нескольких километрах или десятках километров от родного села, они не знают. И не пытаются даже изучать. Урта мәгариф системасында туған тілләрнің үсеше, сәяси хукукый аспектлар деп аталған түгәрәк өстәлнең көн кодағында яңа зур резонанс тудырған 438863 номерлы закон проекты. Исегезгә төшерәбез, ул туған тілләрне факультативка калдыруны яклай. Бу мәсьәлә очрашуга килгән һәр кешене борчый.
Әлегі законны қарау хамғы мүмәнаны дәулет думысы тарафынан қабыл итуге қаршы, яңа Россия іштимағы хәрәкәтін бұлдыру турында да тәқдимнәр яңғырады. Білгілі болғанша, Россия парламентының түбән палатысы берген мәғлүматлар бойынша, әлегі закон проектын қарау дәулет думысының күзгі сессиясында планлаштырылған. Бұл төңірек үстелде бүтін Ресейден жиылған вәкілдер, мында Якутиядан, Шуашстаннан, Башқұртстаннан, Алтайдан жиылған кісілер. Барсында фикірі бір, бұл законны тілдерге қаршы кірген законы қабыл етерге тиіш түгіл біздің Госдума. Мысы біріншісі, екіншісі бүтін милләтләр жиылышып, бүтін парламентлар жиылышып, бұл законға жоқ деп етерге тиіш, һәм өзінің мәрежәғатларын Мәскеуге Госдумаға жіберге тиіш. Үшіншісі, біз мында түп біздің мәселе біздің конституцияны жақлау, һәм біздің түп законы жақлап, дәулет тілдерінің келешегін болдыру. Нәшінің тұрында сөйлешебіз. Біз ең бірінші мақсат біздің конституцияны, Ресей конституциясын жоқларға. Қысқағына уақыт ішінде еліміздің түрлі милли ұйышмалары хакимиетке Ресей халықларының милли тілдерін жерлемеулерін сұрап, енді бірнеше топқыр мүрәжәғат еткенлер. Елде бар нәрсе конституция қануннары бойынша болырға тиісті түгәрәк үстелге жиылушылар. Мисал үшін Кабардино-Балкарияда туған тілдерін оқыту бойынша хәлләр бик аяныш. Последние 10 лет минимум на 50% уменьшилось время выделения на обучение родным языкам. Минимум. Закрыты все классы, где преподавание в начальных классах велось на родных языках. И тиражи книг, выходящих на родных языках, уменьшились минимум в разы. Вот такие вот процессы происходят. И органы власти, местные органы власти абсолютно не пытаются решать эти проблемы. Вот такого состояния. И это практически во всех республиках Северного Кавказа. Мәскеуде узған ұшырашуда қатнашушылар милли тілдерін сақлау бойынша орындағы ата-аналар комитетінде жәлеп ету тәқдимі білән шықтылар. Ұшырашуның нәтижесі болып бірден резолюция қабыл етілді. Онда іштимағы ұйышма вәкілләрі һәм активистлар ил хакимиятенә һәм мәғариф министрлығына милли дәулет тілләрен уку һәм укыту системасын саклап калуны сорап мөрәҗәгать иттеләр. Глия Садыйкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Оғымдағы елінің март айында Ульяновск шәһәрендә ана тілі оқытушы һәм балалар бақшалары мөдирләренең өлкә форумы узған иде. Онда мәктәпләрдә милли телләрне оқыту мәсьәләләре белән бергә бақшаларға этномәдәни компонентны кертү һәм сабыйларға кеше яшьтә ана телен өйрәтүнең яңалымнарын куллану тәҗрибәсе хакында сүз барды. Форум карары кысаларында шушы көннәрдә генә шәһәрнең берничә балалар бакчасында «Минем гаиләм, илем байлыгы» дигән атналык тәмамланды. Сембирлеләрнең сабыйларга ана телен өйрәтүдәге яңалымнары хакында үз хәбәрчебез Рамис Сафин. Дөресен әйтик, өлкәнең ана тел укытучылары форумында балалар бакчаларында милли тәрбия бирү проблемасы быел беренче тапкыр күтәрелә. Аны төбәкнең татар милли мәдәни автономиясе тәкъдим итте. Чөнки бүген күп милләтле Ульяновскидагы балалар бакчаларында милли мәдәни компонент шәһәрдәге 140 бакчаның нибары 20-сенә генә кертелгән. 50 меңнән артык татар яшәүче Ульян шәһәрендәге байтак бакчаларда тәрбияләнүче сабыйларның 20-30% татар балалары тәшкил итә. Шунлыктан бакчаларда милли тәрбия бирү, нәниләргә кеше яшьтән үк татар телен өйрәтү хәзер заман тәнәвелә иләнде. Бу айрыша бүген татар телен мәктәпләрдән кысырклап чыгарырга маташканда отышлы алым. Һәрхәлдә бу рус булмаган халыклар өчен кирәк. 140 садиктан 20 садикта бар компонент национальный культурный. Аны арттырыр өчен бөтен садикларда булсын дип без бу совещаниедә шундый проблема куячак. Шәһәрдәге балалар бакчаларында милли төркемнәр ачу һәм анда эшне оештыру тәҗрибәсе берничә бакчада инде 10 елдан бирле алып барыла. Бу эштә беренче карлыга шәһәрнең 20-нче Очкын балалар бакчасы. Бүген алар «Минем гаиләм, минем байлыгым» проектын тәкъдим итәләр. Тамашада рус, татар, чуваш һәм мордва гаиләләре үз халкының гореф-гадәтләрен, традицияләрен күрсәтә. Когда мы организовали первый фестиваль, было сложно. Родители
волновались. Они стесняются, испытывают трудности в выступлениях на зрителя. Но когда уже четвертый год это организуется, и мы очень помогаем нашим семьям. Балаларым бик кызықсынып ери. Бұнды конкурсларда қатнашқаныбыз бар еді. Шуңа көре бұл біздің үшін бик кызық. Тамашашылар арасында бақша жетекшілері, тәрбиешілер, һәм дәуәнилер болса, сәхнәдә исә ата-аналар һәм балалар. Хәзер без шәһәребезнең 184-нче әтәшкәй, ягъни Петушук балалар бакчасында. Бүген бирдәге сабыйларны тәрбиячеләр Идел буенда яшәүче халыкларның халык авыз иҗаты һәм әкиятләре белән таныштырачаклар. Бу бакчада күп милләтле тәрбия учагы. Шуңа күрә биредә ел дәвамында төрле халыкларның милли бәйрәмнәре уздырыла. Монда йөрүче балаларның 10%-ndan артыгы татар милләтеннән. Сабыйлар өчен биредә Куршак театрында эшләп килә. Аны тәрбияче Руфия Низамова алып бара. Ә артистлар урынында балалар үзләре үк уйныйлар. Бейгаларга ошый, родителлар булыша, костюмнарда юлиләр. Сабантуй мен уздырам. Сабантуй булганда ашаматлар китерәләр, чәк-чәкләр. Бик әйбәт уза безнең. Идел буенда яшәүче халыкларның мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, гаилә йолаларын саклау буенча Татар гаиләсе фондының Ульяновск бүлекчәсе дә зур эш алып бара. Һәр вакыт без балалар бакчалары белән бәйләнештә торабыз. Аларның бөтен милли юнәлештәге бөтен бәйрәмнәренә бик рәхәтләнеп киләбез. Бүгенге бәйрәм дә бик каты күтәренке рухлы милли, аның исеме дә бик каты матур, татар гаиләләренең кунак каршылау йолаларын күрсәтәләр. Шәһәрнең 242-нче балалар бакчасында да ата-аналар катнашында зур гаилә бәйрәме узды. Мондый төр бәйрәмнәрне әзерләү һәм оештыру буенча биредә еллар дәвамында зур тәҗрибә тупланган. Безнең инде бу бүгенге бәйрәмебез бер ел эшләгән эшебезнең имгагы, түгәрәге дигән сүз инде. Без монда алдын балалар 4 яшьтән 5 яшькә хәтлек кенә ул получается урта группа, средняя группа инде кала ул. Балалар кичкенә, но хәзер күрәсез ничек алар тырышалар, ничек сөйлиләр. Шунсы игътибарга лайык, чараларны оештырганда әби бабайлар һәм ата-аналар да бик теләп катнаша. Ата-аналар безгә бу бәйрәмдә костюмнар тиктеләр, аш-су әзерләделәр. Һәм үзләре дә бу бәйрәмдә бүгенге сәкендә катнашалар, 4 гаилә бүген бездә катнашачак. Атна буе дәвам иткән чаралар азагында аңа йомгак ясап, шәһәрнең мәгариф идарәсе вәкилләре бу эшне алга таба да дәвам итәргә һәм аны башка бакчаларга да кертергә зарурлыгына басым ясадылар. Ә өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе шәһәрдәге һәр балалар бакчасына да федераль татар милли мәдәни автономиясе эшләткән әбием әкиятләре дигән өстәл уены комплектларын һәм балалар өчен махсус язылган җырлардан төзелгән ноталы китапларны бүләк итте. Ульян Сылкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Татарлар тапшыруы күбрәк чит төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәешен яктырта. Хезмәттәшебез Ләйсән Вафина Тула өлкәсендә булып кайтты. Милләттәшләребез дус тату яшәүче төбәк ул. Анда татарлар самовардан чәй эчеп, җирле пряникка генә риза түгел. Милли ризыкларны бик еш пешерәләр икән, гореф-гадәтләребезне балаларына җиткерергә тырышалар. Һәм аны изге бурычлары итеп саныйлар. Бу эштә милләттәшләребезгә татар милли мәдәни мөхтәрияте ярдәмгә килә. Төрле милли чараларны да бергә оештыралар. Рәсми мәгълүматлар буенча Тула өлкәсендә 12 мең татар исәпләнә. Алар төрле бистәләр һәм шәһәрләрдә күпләп яши. Новомосковск, Киреевск, Узловой, Щекино һәм башкалар. Тула шәһәрендә исә татарлар бик аз. Шуңа да татар милли мәдәни автономиясе нәкъ менә биредә Новомосковск шәһәрендә эшләп килә. Мөхтәрият 2011 елда оештырылган. Билгеле, мондый зур хезмәтне башлап җибәрү җиңелләрдән булмый. Беренче помощник, конечно, минула Наиля. Наиля, потому что у Булмаса бернеся да булмы. И конечно, помощник, конечно, минул ике туган самое Сангалем Физалия. И вот Канифия, бик яхшо знаком. Олар, блин, иштердык инде, балларны. Давай, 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 давай.
интернет белән карадык, нинди номера. Кешеләр карыйлар, коянсыз аны беләсез. Я говорю, вот тында карыйм, монда карыйм, үзе безгә. Так что вот якатын это дим. Ну, на иле как вот. Он белән кич утырабыз, эштән кайтып. Киңәшлибез, ничек уздырырга. Сценарийны язабыз. Эшли без фазлда, эшли минда, эшли. Ну, беләсезме, инде әйтәләр бит, бер чанага утырдыңмы? Алып барырга кирәк инде аны, ташламаска. Бәлки, көч китерә безгә именно татар телен онытмаска. Шул сәбәбе белән. Татар культурасын. Татар ризыкларын, шуларны онытмас өчен кем белми шуларны өйрәтергә инде. Татарларны бу юлы туган тел концертына җыйдылар. Мондый чараларны һәр бәйрәмгә әзерләргә тырышалар. Матур яшибез, дружно, да, шла ел саен муни концерты проводят, мы так татарский культурный центр организовали. Тагы нәрсә. Тулада выступать это обязательно в разных конкурсах. Вот будет 11 мая будет у нас конкурс это вкуса. Все это мы анда тоже это участвуем. Веневский вот хазар с нами вместе с нами присоединились. Кимовский, Узловский районы вот так вот. Татарлар. Вот Веневский. Татарлар вообще мандакюб. Вообще кюб татарлар. Тель турусында. Обучения как такового нет, литературного языка как такового нет, но она и Атай Сюзе Телен Анатрага не собираемся. Сюля Щабис как можем, да. Даже если не дедер Сюзляр Бельмисен, все равно Хазерки Таплары, учебники вот эти появляются. Все равно Анна Нукоп или Бернинбуса Эби, Сюли, Ниндебуса Сюзне, Бельмяй Сюзень, сразу не ты баласан на памяти и все. Сабыйларны да актив җәлеп итәләр. Оештыручыларның нияте аларны сәнгать аша туган телгә тарту. Менә яхшымы создавать телләр менә бу группаны. Хоч концертка йөрибез, татарча тыңлайбыз, йырлайбыз аларны белән бергә. Бик яхшы. Бик яхшы, что шулай хәзер зыялар татарларны. Бик безгә ашы. И күңелләр дә күтәрәле, күтәрелә. Так что бик яхшы. Без бик шат. Татарша әкияткә кадәр сөйләделәр. Артистлар бәйрәмгә бик зурдан әзерләнгән. Казаннан үзебез Татарстаннан, Тәтеш районы Үтәмеш авылыннан без җәй саен авылга кайтабыз. Әбиебез, яңга безнең анда әниебез яши. Аларга бик күп сәлам җибәрәбез үзебезнең туган якларыбызга. Без татар телен бик яратабыз. Татар динен тотырга тырышабыз. Минем кызым да татарча җырлый, би түгәрәгенә йөри. Татарлар оешып шушылай күңелле бәйрәм үткәрүгә мин бик шат, кызым да бик шат. Менә шушылай җыелу ул күбрәк булсын иде, мен кат кабатланып торсын иде дип. Шундый теләктә калабыз без. Елына берничә мәртәбә уздырабыз татар фестивальләрен. Татарский национальный культура фестиваль. Аннан соң бик матур уза безнең бәйрәм «Радуга вкуса». Анда күрсәтә біз өзі бізнің ризықларына. Нинди бізнің ризықлар өзі бізді бар. Вот. Шуларыны күрсәтә біз енді. Анан соң Тулы өлкәсендә Тулы да була шундай бәйрәмнәр «Страна в миниатюре». Анда жиылышалар бітін-бітін милләтләр Тулы өлкәсендә тұрған. И мен шундай көңілі. Концертына туған тел жыры йомғақлады. Мұнысы инде күркем традиция. Ләйсен Вафина, татарлар, Новомосковск шәһәре, Тула өлкәсе. Бүгінгі сізнің білен сау болашабыз. Шуны ұнытмағыз. Ана телебізні соқлық, яқлық, қадірлік. Исәнімен ешегіз.